266 hadis Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisi aytты: "Uqtulul hayyat vel kilabe." Yılanlarını öldürügüz, hem itlerini öldürügüz. Yılanlarını hem itlerini öldürügüz. Waqtulu zatufyeteyn vel abtar. Yılanlarının iki arkasında iki palasa bulgan hem el-abtar isimlisini öldürügüz. Fe innehuma yeltemisanil basar. Şınlıkta bu iki tür yılan kişini sukrayta, yani kişinin göz kuru seletin yokka çıkara, yok ite. Ve yestesqitanil habale. Hem kırsaklı hatının balasını çıra. Kırsaklı hatının balasını çıra. Peygamberimiz aytты: "Uqtulu hayyat." Yani yılanlarını öldürüzde, manda kara yılan turunda, yani zahar ağulu kara yılan turunda söz bara. Lakin yılan öldürgende biz mene hatırlıyızmı, hadiste aldık, eğer uyuna yılan kirdiyken, anı şunda öldürge yaramay. Başta ana aytara gerek, şık. Şınlıkta sen mene oңайсызлык китерәсең дип әйтергә кирәк. 3 тапкыр шулай дип әйткәннән соң чыкмаса, шул вакытта аны үтәргә ярый. Шул вакытта үтәргә ярый. Чөнки бу йылан кем булырга мөмкин? Җин булырга мөмкин. Җин булырга мөмкин. Һәм инде аны үтереп, әгәр аңа аны әйтмичә, бу сүзләрне әйтмичә үтерсәң, үзеңә зыян килүе бар. Үзеңә зыян килүе бар. Чөнки бер сахаба бер вакыт шул йыланны үтергәч, аны шушы җиннең туганнары шунда ук бу сахабаны бәреп үтерәләр. Ләкин шушы ике төр йыланга килгәндә, бер төрі аркасында ике ак полоса булган йылан. Икенчесе Әл-Абтара дигән йылан, бу кыска койрыклы, зәңгәр төсле кобрага охшаган йылан. Бу ике йыланны күрсәгез, хәтта өйдә күргән чактан, монда инде шык дип әйтергә кирәк түгел, буларны шунда ук үтерергә кирәк. Буларны шунда ук үтерергә кирәк, чөнки бу ике төрле йылан бала төшүгә һәм шулай сукраюга, ягъни баланы төшерә, шулай кешене сукрайтырга мөмкин. Эт мәсьәләсенә килгәндә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай бу хадисә этләрне үтерергә кушты. Эт мәсьәләсенә килгәндә, кара этне, әгәр дә урамда хуҗасыз йөргән кара этне күрәс икән, бу этне үтерү сөннәт гамәлләрдән булып тора. Капкара этләрне. Ягъни бу капкара эт, ягъни аның тәнендә бернинди ак та башка төрле тамгалар юк. Капкара эт. Чөнки кара эт ул бер хадистә ул шайтан диде. Кара эт шайтан диде. Баракаллаху фикум. Давам